Исәнмесез, Яңағасыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хабарлары топшыруы студияда Елгиз Шәкуров. Дүшәмбе көн яңалықлары турында келесі ярты сағатта. Идән асларын, ишек алларын, бақшаларын су басқан. Бұл тегіл әжіребіз идәнде. Мис су тұрла, бүтін ишек алы, бүтін басмалар, верандылар су. Татарстан районларында язғы ташу дәуам итә. Халық ханың білән нешік күрәшә. Бұл хақта тулырақ Рүзәл Шарипов. Қор үру білән шықырлар орта. Машинаны жәлей-жәлей келіп тоқтайын. Ремонт қойларға әлі барып жетмеген, һәм юлларыны қойшан тәртіпке кетіріп бітірілер. Гүлнәс Сейфетдинова. Халқыбызның иң мүхим мәдәни йыл вақиғасы. Ол бүтін балалар ішіндә, яшләр ішіндә, олылар ішіндә, ғымымен бүтін татарлар ішіндә мүхим вақиға. Иртәгә татар сөзі бәйгесінің жимүшілерін илан итәшәкләр. Гала концертта шығыш ясаушы қатнашушылар білән Алия Сабирова аралашып қайтты. Татарстан елғаларында язғы ташу башланды. Көпшілігінде су көтерілуін дәуам ите. Елға өзеннәрі 70 сантиметрға қопланған орындар бар. Қойбаш, Алексеевский районларында шундай хәл. Әлки районында машина елінің бір өлішін әгіржеде көпіріні су басқан. Балташта 21 ішік алдына кірә. Ешіл өзенде қазіргі уақытта 5 юрт участогы ташу өзегінде. Ләкин әлігі кішілеріні көшіру ықтималы йоқ. Бұ юртларының барсы да су күру қорқынышы болған зонада орнашқан. Су басуларының сәбәбі Язның ирте килеп көннәрнең кинәт жылытуында дип белгечләр. Язгы ташу галәмәтен Рүзәл Шәрипов күреп кайтты. Шын Венеция диярсең. Татар Тонайы ауылының Ленин урамы бу. Шануы да кыйын, ләкин берничә көнлек кенә бу машина юлы булган. Хәзер исә моннан көймәләрсез һәм бутыйларсыз үтәм димә. Күбенә авыл халкын йылда шулай куркытып тора. Башка вакытта 1-2 метр киңлектә аккан елганың хәзер ышы кырые күренми. Рәшит Габдрахимовның ишек алдында су сәгатьләп арта. Бүген 40 сантиметрга җиткән. Бейлырак су әзерәк әле. Менә шуннан тулы булмаган да кретерган иде. Иге табайын димә. Да, иге кретерган шуннан. Су үйенә кадәр кереп җитмәсә дә, умарталыгын баскан, ояларын күтәртеп куйырга өлгерә. Хәзер ишек алдына Рәшит абый буты киеп кенә чыга, ә менә дымланып беткән йорт нигезен төзекләндереп булмас инде ди. Идән аслары безнең җәй буе кипми дип әйтергә була. Шуңа күрә безнең фундаментлар утыра, бөтен нәрсә шалшая. Ташу күрше урамдагы Резида Габдрахимоваларның мунча гараж бакчасына кергән. Быйыл суны былай тискерер дип уйламаган егінде, саламнарыбыз да суда қалды. Бүгінгі су Татар Тонайында 12 хужалыққа кірген, оларда 16 кіші яши. Әлдейден астары кетмей бейтінді біздің, шыбіннер шыға шуннан. Яз быйылғы кібік ерте келген ұшырақта, ғадетті ташу мұндай хәтер болмайды дей ауыл жерлігі башлығы. Быйыл исә көбінәнің биеклігі рекордлы көрсәткішке жете. 5 метрда 25 сантиметр. Мұңа алдан уға зірленгенлер. Хәл кескінләшкен ұшырақта мәктепте уақытлы тұру орындары ұйыштырылған, тұрбаларыны бүгін қабат шистартқанлар. Салынған таш трубалар, шуның бірсіне кесілген ағаштарын кетіріп, бүтінсін бірге тығып қойды. Экскаватордың уақытын тап келіп, шуны шистартып алдық. Бұл да өз ширатында бик файда болды соны көтермәске. Работают 3 оперативные группы. Бүгін районда 3 оператив төркем эшли. Алар ташучы елгаларның торышын һәр даим тикшерип тора. Торбалар да бутаклардан агып килгән чүп шардан шистартыла. Бирдә авылны тулысынча урап алучы дамба төзмәкчеләр. Килешү төзелгән, акча бүленгән. Программу природоохранных мероприятий. Табигатьне саклау программалары буенча махсус проект ясадык. Дамба төзелешенә министрлар кабинетыннан 90 миллионлап акча бүлеп бирелгән. Озынлыгы 3 чакрым, киңлеге 14 метр булачак. Эшкә якын арада керешәбез. Татар Тонайы авылы шуннан соң ташуга эләкмәячәк. Ял көннәрендә Шушма елгасы да ярларыннан чыккан, аның сулары машина юлларына якынлаша һәм ишек алларына керә. Карили авылында яшәүче Тәбриз Гәлимҗановның бакчасы су астында кала. Хәзер бәрәңгене кайшан утыртырбыз инде ди. Урнашкач монда әллә кая инде яңада ике күчереп салып булмый инде. Без моңа күнеккән идер сәләгә. Инең бу әниләре ниргәләр шири инде монда. Шушманың инде 5-6 ел буе былай күтәрелгәне булмаган район башкарма комитетында моны көчле яңгырлар һәм язның иртәрәк килеүе белән бәйләп аңлаталар. Пункт временного размещения каралган. Ул Балташ мәктәбендә, Бырнақ-Нақты Яңғул мәктәбендә каралган. Алар бөтенсе дә әзер. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан вакытта аларны кешеләрне принимай итәргә, кабул итәргә инде.
республикада махсус хизмәтләр хәзер көчәйтелгән режимда эшли, чөнки ташуның гөрләгән чагы. Менә кайбышның Турминская авылындагы ишегалларына су кергән. Тонет скотина. У нас лично у нас только 12 кур утонуло. Оршаның кеше ауылында исә Қозансу йылғасы ярларынан чыққан халық юлсыз қала. Әгер жиде түбән орнашқан күперіне, Әлкенің ескі Камка ауылында да юлының бір үлішін су басқан, опасының Бұла йылғасы да ярларынан шыға Хәмшет Бош ауылы юлына қадар мініп жете. Был билгишләр әйтүенчә, республикадагы 200-дән артык торак пунктына су басу куркынычы бар. Анда 14 меңнән артык кеше яши. Хәзер су кечкенә елгалардан зурларына кушыла. Шуңа аның иң көчле вакыты шушы 1-2 көндә булачак. Рузаль Шарипов, Алия Хайретдинова, Гадил Миндубаев, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Үш күн рәттән Татарстанда март айына хас булмаган югары температура рекорды теркәлә. Әйтик, якшәмбедә Казанда 14 градусқа кадәр жылытты. Хава торышын күзәтә башлағаннан бирле 26 мартта мондай күрсәткечне теркәгәннәре булмаган. Хәзерге температураның югарылыгы мартка түгел, апрельгә туры килә диләр. Бу атна дәвамында да республикада аномаль жылы хава торышы сакланачак. Урыны белән яңгыр явачак. Россиянең гидрометеорология үзәгендә әйтүләренчә, мондай хава торышы Идел буе, Көньяк һәм Төньяк Кавказ округларында, Уралда да күзәтелә. Хәзер температура климат нормасыннан 12 градусқа югары. Татарстанда көннәр яумлы тұрса да, инде беренче тапқыр құры үлән яны ұшырағы тіркелген. Лениногорскида 160 квадрат метр мейдан пысқыған. Орман хужалығы министрлығында әйтулерінше, бұйыл хава температурасының юғары болуы сәбәпле, яныған шығу қорқынышы зор болған шыр бір атынадан оқ башланырға мүмкін. Озған ел ол 25 апрельден иғлан етілген еді. Бұ уақытта құры үлән яндыру қадғы тыйыла. Хәзер Татарстанда 455 құтқарушы һәм 355 махсус техника бірәмлігі. Хәр дайым яңғын сағында тұра. Татарстан урманларын вертолетлар ердемінде хавадан да күзетіп тұрашақлар. Бұйыл штрафлар көлемі артқан. Яңғыннан соқлану қағиделерін бұзған юридик затлар дәулет субсидиялерінен құлақ қағашық. 30-дан артық мәртебеге артырылды штрафлар. Граждандарға 30 мың, юридик затларға 60 мың. Шушы особый противопожарный режим, деп айтабыз инде, уақытында нарушениялар болса, юридик затларға 600-дан 1 миллионға қадар штрафлар қаралған. Йоз ирте килгәнлектән республика юлларындагы шоқыр-шоқырларын ремонтларга 2 атнага алданрак кириштләр. Эш күләме дә артыграк булачак, чөнки юл өслеге кышкы чырдан ныктау шалган. Соңгы атнада социаль челтәрләрдәге һәр 5-нче хәбәрдә юлларның торышыннан зарланалар. Иң күп канагатьсезлек Казан, Яршалы, Түбән Кама, Әлмәт районнарыннан килә. Шимбә көнне республика киңәшмәсендә Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләгә җитди игътибар бирүләрен сорады һәм юл хуҗалыгы министрын урыннан торгызып эшне оештыру бурычын қойды. Йылларының тұрышы хәрәкәтнең иминлеге һәм йәшәү сыйфаты күрсәткеше ди Татарстан рәйсе. Казан урамнарыннан узғаш Гөлнәс Сәйфетдинова алда торган эшнең никадәр күләмле булуын күрде. Казанның Жиңү проспектындағы яңа микрорайоннарының берсе, асфальт қатламының никадәр таушалғанлығы күзгә күренеп тора. Машинаға утырсаң, бөтен тәнең белән сизәсең ди йөртүчеләр. Мемела килдем генә, машина безнең алда да жолдар яхшырак. Тәгәрмәшкә, Ходовкага бөтен бергә зыян килә инде. Машина агымы зур, су күп булганда шыкырлар бөтенләй күренмиделәр. Белгәннәр урап узарга тырыша, белмәгәннәр язгы капкынга эләгә. Билеп булмай инде монда, ничек беләсең оста? Су, менә әле кичә генә су бар, бүген что-то юк, әйбәтрәк бүген кирәге. Ә болай бит, гел су. Яңа йортларда да шундый юл булгач инде, бүтән җирдә ничектер? Заявки писали, все жители писали. Халык контроленә дә дәүләт хезмәтләре порталына да гаризалар калдырдык. Район хакимияте акча булгач эшләрбез дип кенә җавап кайтара. Казанның Киров районындағы Адмиралтейская урамы. Мында юл белгеләре куйырга да кирәкми. Бу урамга борылгач машина йөртүчеләр үзеннән үзе әкренәе. 100 метр аралыкта 50-дән артык чокыр. Мында мөгаен республикадагы иң зур чокырлар җыелгандар 2-шәр метр киңлектә. Ничә еллар ремонт дигәне юк ди җирле халык. Шәһәр үзәге булмаса да машиналар туктаусыз йөри. Көн сайын иртән эшкә килгәндә, әкрен генә шомалап, ана теге яктан бу якка кадәрем машинаны жәлләй-жәлләй килеп туктайым да, кеше белән киткәндә шулай китәм. Тегендә жолга чыккач та инде шатланып уже өйгә кайтам. Двигательгә дә килеп төртелгәне бар, бамперга да килеп төртелгәне бар.
Сара Садыкова урамдағы шықырларға уақыташ тушеп қарағаннар. Сифатлы капиталь ремонт ясауларын сұрап, олар халық контроліне язған бұла. Машина опасна. Машина үшін қорқам, су астында не барында біліп болмай бет, енді 2 ел бар бұл шықырларға. Взорвала камеру на колесе тоже от удара. Тегермеш алыштыру сезоны алдынан автосервисларда шықырларға түшіп, машинасына зиян салушылар көбейген. Кімдер алыштыра, кімдер ремонтлата. В ямы влетают колеса, и они лопаются. Тегермешлер шықырға түшіп, шортлы ертыла. Қыш күніне қорағанда келушілер 2 тапқырға артты. Қанағатсызлыгын дәлелеп, юлларына фотоға түшіріп, ремонт сұрап, машина ертушілер халық контроліне социаль шилтерлерге яза. Республика рейсі Шимбекин ешмесінде бұл үшке иқтибар тәлеп етті. Межсезонные климатические условия, температурные перепады негативно отражаются на состоянии автомобильных дорог. Эту работу надо взять на контроль, и не только на дорогу общего пользования, и эта работа касается населенных пунктов, городах. Это вопрос безопасности дорожного движения и один из важнейших составляющих качества жизни. Бүгінге Қозандағы 60 участокта шықыр шақырлар ямалған, Миллениум көпірі 3-ші транспорттан басы, Горький шоссесі Әмірхан Ибрахим құрамларындағы жимерік юл қатламларын рәтке кетердік деп есеп тұтты бүгін мэрия. Дороги, которые имеют повышенную транспортную нагрузку, находятся в спальне. Бірінші шыратта транспорт көп ері тұрған социаль объектлар енішесіндегі жемеға транспорта маршруты ұзатырған юллар ремонтлана. Йозғы жайгы шырда мүмкін қадар көбірек участықларына норматив халге кетерге тұрышашақ біз. Харкетке қомаш оламас үшін үшлер көбірек түнгі уақытта бұшқарыла. Чтобы не препятствовать дорожному движению, но при этом обрубка проводится днем. Видим, как рабочие быстро ставят дорожные пломбы. Йолдағы шықырларына ғадеттегіден ертерек ремонтлы башладық. Йол қызметкерлерінің пломбылар құйын көрәбіз. Машины үртушілерден келген зорланулар кеми, әмі үш көбәлі. Шықырларының ямарға 13 мартта шықтылар. Үшінің көп үліші апрель-май ойларына тұры келі, республика бойынша 600 мін квадрат метрді йол участығын рәтке кетірге тейшілер. Гүлнәс Сайфеддинова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Йоршалыдағы рок-н-ролл кафесында сальмонелла инфекциясын таратушылар, онда шлеуші қызметкерлер болып шыққан. Автоқала мэрі Ноил Мәхдиев мұны башқа сыймаслық хәл деп атады, һәм келешекте қабатланырға тиіш түгел дейді. Бүгін Йоршалыдағы ертенгі кеңешмеде шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев шығыш ясады, әммә кафедағы ғадәттен тыш хәл турында бер сүз дә әйтмәде. Естігізге түшіребіз, Йоршалыда рок-н-ролл кафесында тукланған 9 кіші узған елларда өзін нашар хис ите башлай. Олардың 6-сын хостаханаға алып кетелер. Борсына да сальмонеллез диагнозы қойыла. Роспотребнадзор текшіргеннен соң бұл инфекция кафаның 3 қызметкерінде табыла. Ну, это из ряда вон выходящий случай. Вы так легко сказали. Все, неделя прошла спокойно. Какое может быть спокойствие? Бо бик зур иқтибар берілерге тиешілі хәл. Әсіз отна тыныш узды дейсіз. Біздің граждандар йоғышлы аурулар хостаханасына әлеккен. Нешек тыныш болсын? Нешін бұл хақта әйтмейсіз? Водоканал су счетчиклары мәғлүмәтін текшіру системасын көмелләштірі. Не үшін бұл үш елдан ел қиметләне? Бұл 30 миллион сумға яқын оқша тұтылашық. Бұл хақта реальны время интернет газетсы яза. Бұл мұсылманнар оразаға айтын 21 апрельде Құрбан бәйрәмін 28 июнде белгілі бұзашақ. Рүстем Еңніханов бәйрәмлеріні өткәру датсы көрсәтілген указыны имзалаған. Бұл күннер ой календарынан шығып белгіләне. Біздің республикада бұл 2 датада үшлеме тұрған бәйрәм күннері болып санала. 21 апрель жұмғаға тұры келгенліктен олатына да 3 күн рәттен ел бұлашақ. Иртегі Қозанда елінің мүхим мәдәни уақиғасы Татар сөзі конкурсының гала концерты ұзашақ. Сәйдәш мәдәниет үзәгінде Холығара Нәфис сөз телевизион конкурсы жиңушілерін иғлан етелер. Әлгі бәйгеде Татарстан, Россия түбекләрі һәм шет елдерден 3000-нан артық кіші қатнашқан. Олар шиғырларыны һәм проза әсәрләрін татар тілінде оқи. Конкурсыны туған тілдерін соқлау комиссиясы ярдәмендә біздің телеканал ұйыштыра. Гала концертта қатнашушылар инде Қозанда, олар белән Олия Сабирова аралашты. Янып қалсын ғымырын маяк болып, өзіңінен соң келген болға. Әлмәті егіті Рузил Ихсанов Татар сөзі конкурсының финалисты. Гала-концертта Муса Жәлелінің бір үгіт шығырын сілейшек. Бүгін оны телевидениеда көрсетір үшін яздырдылар. Әліге бәйгінің гала-концертында онда татар халқының мұхиты сақлана, мәдәниеті. Һәм біз енеден милеттешләребез белән күрешерге бер сәбәп тә булып тора. Һәм милеттешләребез белән төрле төбәктә, төрле җирлектә яшәүчеләр белән аларның сәләтләрен ачыкларга һәм татар халкының шуннан да
бик тә талантлы булуларын күрсәтергә бер яхшы гына бер мәйданчык булып тора. Борын-борын заманда, әле ул вакытта сезнең ата-бабаларыгыз да тумаган җырда. Төмәннән килгән Екатерина Әхмәтҗанова гармунга кушылып чыгышын кабатлый. Конкурска борынгы Себер риваятләренә нигезләнеп үзе язган хикәясен җибәргән. Иртәгә аны тамашачы да ишетәчәк. Телне саклау конкурсында бик әһәмиятле дип уйлыйм. Үзебезнең Себерләр өчен дә, без үзебезнең Себер диалекты, без үзебезнең холык нимәбезне онытмаска, ташлашмаска, менә киләчәк буынга шуны тапшырырга тырышабыз. Быел конкурска 3000-дән артык гариза кабул ителгән, 200 сәгатьлек эш каралган. Иҗади гаиләләр, үзешчәннәр, профессионаллар, автор башкаручылар татар телендә шигырь һәм проза әсәрләрен укый. Катнашучылар бөтен Россиядән диярлек, Татарстаннан кала күрше Башкортстан, Чуваши, Киров өлкәсеннән алар, Омск, Пермь, Тюмень, Самара татарлары да актив. Чит илләрдән Белоруссия, Төркия, Казахстаннан катнашучылар бар. Себер татарларына бер апа шул хатны матур шигырь язып җибәргән. Нәкъ менә Себер татарлары телендә. Мин аның барысы аңлашыла, әмма ләкиннең үзенчәлеге бар. Себер татар теленең үзенчәлеге бар. Бу яктан караганда әйткәнемчә инде башка төбәкләрдән, Әстерханнан килгән әсәрләрдә, Башкортстаннан килгән әсәрләрдә дә аларның диалектик үзенчәлекләре бар һәм инде әйткәнемчә бу безнең туган телебезне, татар телен, татар сүзен байыта гына. Елдан конкурсының үз гимны да бар, һәм фестиваль телевизион форматта үткәрелә. Иҗади эшләрне ТНВ, ТНВ Планета, Шаян ТВ каналларында күрсәтәчәкләр. Сәләтле балаларга телевидениедә эшләү мөмкинлеге дә бирелә. Елның иң мөһим мәдәни ел вакыйгасы. Чынлап та, ул бөтен балалар өчен дә, яшьләр өчен дә, олылар өчен дә, гомумән бөтен татарлар өчен дә мөһим вакыйга. Җиңүчеләр өчен 1 миллион сумлык премия фонды булдырылган. Гала-концертның трансляциясен безнең каналда 9 апрельдә карарга мөмкин. Шаян ТВ да аны 26 апрельдә күрсәтәчәкләр. Улия Сабирова, Роман Фенин, Яңа Сыр каналы. Казанда Татарстан районнарының мәдәният көннәре башланып китә. 31 марттан 24 ноябрьгә кадәр иҗат коллективлары баш калада үз программалары белән чыгыш ясаячак. Тарихи мәдәни күргәзмәләр, милли аш-су һәм туристлык маршрутлары белән таныштыру. Тамашачыларны төрле чаралар көтә. Алар баш каланың 13 урынында узачак. Җомга көнне халыклар дуслыгы йортында Лениногорскиның үзешчән сәнгать әһелләре чыгыш ясаячак. Бер атнадан Чулпан мәдәният үзәгендә Нурлат һәм Сарман коллективлары тамашачы ларны көтеп кала. Концертлар графика мәдәният министрлыгы сайтында бар. Вход бесплатный. Барлык чараларга да керү бушлай, тамашачыларны көтеп калабыз. Һәр район үзенчәлекле программа әзерле. Казан Россия дәрәҗәсендәге иң мәдәни башкалага әверләчәк. Казань станет самой культурной столицей. Апуш студиясе Идел буе федераль округында иң яхшы балалар театр коллективы дип табылды. Бүген бүтін дөнья театр көнендә театральная Приволжье фестивалі жиңүчләрен иғлан иттілер. Финалға 14 балалар һәм 14 яшләр коллективы шыққан була. Татарстанна Апушның тылсымлы тышләре спектакле белән, Апуш студиясе һәм Менделеевскидан Будем жить мюзиклы белән Әшраф Ахунов исемендәге халык театры тәғдим итте. Тонтанадан репортаж. Җиңүчеләр онлайн трансляция барышында ачыклана. Һәр төбәк экспертлары үзләре иң яхшы дип тапкан спектакльне атый. Апушның тылсымлы төшләре иң күп бал җыйды. Нибары бер еллык тарихы булган студияның тәүге зур җиңүе. Алар өчен бу беренче фестиваль дә әле. Остазыбыз, безгә башта әйткәне, сез номинацияләр алдыгыз, ләкин иң яхшы спектакль сезнеке булмаса, теге кәефләрегез төшмәсен, настраиваться итегез шуңа диде. И шунда безнең Апушның беренче урын, без жиңдек, һәм бу бик шәп, без бик шат, бик мәләй. Спектакль тагын 2 призлы урынны яулый. Иң яхшы музыкаль бизәлеш һәм ир-ат роле өчен бүләк төп рольне башкарган Әмир Исрафиловка бирелә. Бу спектакльне чыгарганда үзегез аңлыйсыз, без аны бер айда чыгардык, майда эшли башладык, 6 июньдә аның премьерасы булды. Һәм бары тик менә шушындый күп балаларның кеше, әти-әниләр кеше, һәм инде әлбәттә Казан мэриясының шушы студияга биргән бөтен көчен, ышанычын бүген безнең аклавыбыз һәм Татарстанга шушы җиңүне китерүебез безнең өчен бик зур бәхет. Фестивальгә һәр төбәктән 2 спектакль тәкъдим ителгән. Яшьләр номинациясендә Чернобыль фаҗигасын сәхнәләштергән Менделеевск театры катнаша. Сәхнәдә балалар да, өлкәннәр дә уйный, алар 6 урында. В нашем городе проживают ликвидаторы и очевидцы.
Біздің шәхәрдә Чернобыльда болған кішілер яши, біз олардан да мәғлімет алдық. Әм шундай спектакль барлыққа келді. Декорациялар арты көп түгілейді. Балаларның ұсталығы зор рол ойнады. Екі номинация бойынша да бірінші үш орын алушылар Ижевскийда ұзашақ бөлекләу тантанасына шақырыла. Өз спектакльләрін сәхнәдә көрсәтәчәкләр. Жеңушілер 250 мың сом ақшалата бөлек алашақ. Гүлнәс Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. 2023 жыл Татарстанда милли мәдәниетләр һәм ғұрыф-ғәдәтләр йылы. Шул оңайдан біз тамашачыларыбыз яратып қабул иткән һәм қараған «Әйдә Татарстан» сәхифәсен яңадан башлыйбыз. Біз мында республикада яшәгән милләтләрнең йылылары, бәйрәмнәре, тормош рәүеше белән якыннанрақ танышырбыз. Бүген төрки халыкларының яңа йылы Нәүрүз бәйрәме турында сөйлибез. Ул дөньядагы 300 миллион кеше өчен уртак тантана. Әлеге сәхифә күрше булып яшәүче халыкларның йылыларыннан зур бер видео фонд булдырыр. Мөмкинлек бирәчәк. Сәхнәдән татар җырлары яңгырый, уртада башкорт, үзбәк, чуваш һәм якутлар бии, янәшәдә таҗиклар пылау пешерә. Барысында төп төрки бәйрәм Нәүрүз очраштырды. Нәүрүз кешелек тарихындагы иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Кайбер чыганакларга күз салсак, тамырлары 3000 еллык булган чорга барып тоташа. Форсы теленнән Нәүрүз яңа көн дигән сүз. Икенче төрле аны форсыча яңа ел дип тә йөртәләр. 300 миллион кеше өчен Нәүрүз уртак бәйрәм. Элек-электән аны татарлар да бәйрәм иткән, тик бу ела акрынлап җуела. Аны соңгы 10 елда кабаттан торгыза башладылар. Хәзер ул республика дәрәҗәсендә уздырыла. Без 10 елга якын элек бу идеяны күтәреп чыккан идек. Һәм бүгенге көндә менә Нәүрүз мәйданында 12 милли мәдәни оешма бергә шушы көнне каршы ала. Һәр халык үзенең үзенчәлеген кертә. Нәүрүзнең гизык кашы төрле халыкларның милли ашлары. Тирекләр гадәттәгечә пәхлава белән сыйлый. Традиция буде. Таҗик һәм үзбәк егетләре сүзенә караганда, Нәүрүз бәйрәме өчен пешерелгән пылау аеруча тәмле була. Бәйрәм белән котлыйм бүтән татар халкыны. Килеп, менә безнең пылауны ашап карасын. Бик матур бәйрәм, Нәүрүз бәйрәме. Менә үзбәк шәхлоп пешергәннәр бик тәмле. Рәхмәт аларга. Сүмәлек милли бәйрәмнең төп нигъмәте. Шул ук вакытта Нәүрүзнең символы да. Иртәгә Нәүрүз бәйрәме дигән көн иң җаваплысы. Сүмәлек әзерләү өчен әлеге бодай орлыкларыннан бутка ясап, аның суы сыгыла. Шуннан соң ул 20 сәгать кайнарга тиеш. Аннары бал яки чикләвек пастасына охшаган тем-тем килеп чыга. Ул татлы, гәрчә составында 1 грамм шикәре булмаса да. Слово сүмәлек, оно персидского происхождения. Сүмәлек форсы сүзе 30 фәрештә дигәнне аңлата. Риваятләр буенча 30 фәрештә төнлә тол хатын янына килгәндә, бер төн эчендә аңа бодайдан бутка пешергән. Хатын аны балаларына ашатып, аларны ачлыктан коткарган. Нәүрүз бәйрәмендә татарларның да үз милли сыйы бар. Төрки халыкларда, башка милләтләрдә аның төп ние булып, плов пешереп утырса инде, төп чагылышы булып, татарларда ул карга бутқасы. Авыл буенча җирибез жармалар, майлар җыеп, авыл халкыннан Нәүрүз әйтеп балалар белән ишуны, менә шушы Нәүрүз бәйрәмендә без карга бутқасы пешереп, халыкны сыйлыйбыз. Бәйрәмнең асылы табигать белән гармониядә булуда һәм күрше күлән белән дус тату яшәүдә. Нәүрүз бәйрәме белән чын калбыбыздан үзбекләр уешмасы намыдан котлыйбыз. Без алар белән бергә үткәрәбез күңелле итеп бәйрәмнәребезне. Казанда бу көнне Нәүрүз гүзәлен сайладылар. Очень здорово, что есть такой конкурс, где действительно девушек выбирают. Мондай бәйге уздыру бик күңелле, чөнки кызларны гадәттәгечә 90-60-90 параметрлары буенча сайламыйлар. Һәр милләттән булган кыз үз мөмкинлекләрен күрсәтә ала. Төрки халыклар яңа елны бары тик яхшы гамәлләрдән генә башларга киңәш итә. Алар чын күңелдән ышана. Нәүрүзне ничек каршыласаң, елың шулай узада. Рания Абдрахманова, Рамиль Шайдуллин, Рәмзил Гарипов. Яңа ғасыр каналы.
Қазанда келешек хоқына деп аталған спорт хам отан паруарлык фестивалі узды. Бу үш спорт түрін узіне бірлештірген бірінші турнир. Бүтін республикадан жиылған 250 егіт хам қыз, карате, кёкусинкай, джиу-джитсу хам күреш бойынша күш сынашты. Фестивалінің мақсаты спортны уз итуші ешлеріні бірлештіру. Күреш түрлері білін шығылынушы егітлер келешекті армияға да тіліп бара. Оларда күшкенеден отан паруарлык хисін тербейлерге керекді ұйыштырушылар. Фестивальда қатнашушылар үшін интерактив көргәзмеде жасағандар. Онда Россия солдатының түрлі йыллардағы формасы һәм құралары тәқдим ителә. Фестиваль жеңүшләре сентябрьдә Анапаға бүтін Россия ярышларына барачақ. Мин үземне күп спорт төрләрендә сынап карадым. Дзюдо, самбо, ирекле көрәштә, әмма иң шаганы джиу-джитсу булды. Ул әле яңа юнәлеш булып санала. Бразилиядән килгән. Я стремлюсь к чемпионату мира получить МС. Потом, ну, в принципе, стать таким же тренером, как вот мои тренера. Это вопрос стоит очень остро на сегодняшний день. Еш буында ватан парварлык хисе тәрбиелеу бик мөһим. Мондый эш мәктәптә генә түгел, һәр яклы башкарылырга тиеш. Менә без спорт ярышлары аша тырышып карарга булдык. Киләчәктә Татарстанда мондый фестивальне елга 3 тапкыр уздырырга ниятлибез. 3 раза в год такой фестиваль проводить. Дүшәмбе хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмәт. Аның белән бүген Ильвина Насыбуллина таныштырар. Исән имин булыгыз. Дум РТ хош. Тормышыгыздагы мөһим вакыйганы безнең белән кылыгыз. Уңайлы сәфәр һәм яшәү шартлары, отышлы бәяләр. Тәҗрибәле җитәкчеләр, тәүлек буе медицина ярдәме һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен онытылмаслык хош. Казандагы телефон 8-800-555-92-10. Дум РТ хош. Удобрение серии «Здравень». Идеальный выбор для подкормки растений. «Здравень» – экономично и просто. «Здравень» – это выгодно. Экстрим-программа «На грани» в Казанском цирке с 23 февраля. Езилли килограммлык артист. Шул езилли килограммда купмы бәхет, купмы эмоция, купмы шатлык. Динарис Ильиге 45-дән ни булады бисемләнгән театраләштерелгән мюзикл тамашасын тәкъдим итә. Ландыш Нигмәтҗанова, Ләйсән Мәхмүтова, Гүзәлия Рәсим Низамов, Казан дию ансамбле һәм башкалар. 30 март Казан, 2 апрель Ярчалы, 8-е әлә, 9 апрель Барда, 10 апрель Пермь. 45-дән ни буласын килеп бара. Әйе, мин шундый барыгызны да концертларда көтеп калам. So come on, let me see you lose it. Cause it don't get better. Spell it with the 1, 2, 3, 4 letters. We be levitating. You can't touch this, baby. Cause it don't get better. Spell it with the Лада Гранта с выгодой до 80 тысяч рублей по программе утилизации или трейд-ин. Парад низких цен от магазина «Доброцен». Порошок «Миф» 665,90. Колбаса аппетитная «Черкизово» 94,90. Адреса магазинов на «Доброцен.ру». Компания «Тата Агролизинг» предлагает сельхозтехнику, сервис и запасные части с отсрочкой платежа до 6 месяцев. Телефон 203-83-00. Донияр Соколов җитәкчелегендәге Камал театры оркестр концертларына чакырабыз. 19 апрельдә Зур концертлар залында алар беренчеләр иде премьерасында көтәбез. Программада Сәйдәшев, Җиһанов, Ярулин һәм башка классикларның әсәрләре 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез, эфирдә һава торышы чарылышы. Безнең якларга яз вакытыннан алда килде. Һәм республикабызда температура нормасыннан артты. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көньяк, көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур, температура көндез якынча 8 градус җылы, төнлә 5 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Яршалы, Алабугада шулай ук болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, көндез 10 градуска кадәр җылы, төнлә 5 градуска кадәр җылы. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы, урыны белән яңгыр, көндез температура уртача плюс 9 градус, төнлә 6 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, көндез уртача 7 градус җылы, төнлә якынча 3 градус җылы.
Кенек кен баташ былғар буа шу прәледе алмашынушан былы лохауа күндес температура яқынша 10 градус жылы, тінлі яқынша 3 градус жылы. Шистай, әлмет, мамадышта былы лы урыны білен яуым түшін былырға мүмкін. Күндес урташа 9 градус жылы, тінлі 5 градусқа қадар жылы. Келесі тәулікті яуым түшім иқтималы зұр түгіл. Күндіз температура жылы болып қолашақ пи фаразлы синоптиклар. Башқалабыз Қазанда олмашын ұшан бұлықлы хауа күндіз 9 градусқа қадар жылы, түнілі орташа 3 градус жылы. Желтін як күн батыштан. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 752 миллиметрін тәшкелейті. Хауаның шағыштырмаш адымлылығы 80%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінгі мінашылар еді. Студияда Эльвина Насыбулина. Сау сәлемет бұлығыз.